Иске Күктау авыл совет авыл биләмәсендә социаль мәсьәләләр һәм төзекләндерү эшләре уңышлы гамәлгә ашырыла. Республикада эшләп килгән төрле программалар шикләрендә мөһим проблемалар хәл ителә. Әйтергә кирәк, урындагы инициативаларны яклау программасында биләмә халкы 6 ел рәттән катнашып, күләмле эшләр башкарылды. Агымдагы елда әлеге проект рамкаларында Иске Күктау урта мәктәбе идәннәре алыштырылды. Урындагы һәм республика бюджетыннан спонсорлардан бүленгән халыктан җыелган акча средстволарына буларны шәхси эшкуар Вадим Ширяздановның эшче бригадасы башкарды. Бүгенге көндә белем учагы балаларның шат тавышына күмелеп, шау-гөр килә, укучылар якты, җылы сыйныфларда белем ала. Иске Күктау авылы балалар бакчасы хезмәткәре Римма Хурматуллина да әлеге хезмәткә баһа биреп, рәхмәтләрен җиткерде. Менә безнең бүгенге көндә мәктәптә инициативный группа белән шундый зур хөкүмәт ярдәме белән зур ремонт эшләре башкарылды. Һәм киләчәктә дә көтелә әле андый әйберләр. Без шушының өчен бик нык сөенәбез. Мин үзем балалар бакчасында эшләүче кеше буларак, балалар бик күп бездә, яшьләр күп, яшьләр үйләр салалар. Безнең авылыбыз яшәячәк. Шуның өчен менә шушындый зур эшләр башкаруда ярдәм иткән район җитәкчеләренә, гомум алганда барлык җитәкчеләргә зур рәхмәтебезне белдерәбез. Авылыбыз яшәсен, без тагын да шушылай балаларның күп булуын телибез. Әле бездә балалар бакчасы да төзелергә дип тора, Алла бирсә, ансына да өмет итеп калабыз. Әлеге уңайдан Иске Күктау урта мәктәбендә бәйрәм уздырылды. Чарада Иске Күктау авыл совет авыл биләмәсе башлыгы Радмир Мөбәрәков, муниципаль район хакимияте башлыгы урынбасары Рәмил Хәердинов, район мәгариф бүлеге начальнигы Гөлнара Кашапова катнашып, ихлас котлау сүзләрен җиткерде. Мәктәп директоры Альбина Набиева, мәктәпнең ата-аналар комитеты рәисе Элиза Гарифуллинаның да әйтер сүзләре бар иде. Алар файдалы проектның авылны үстерүдәге өлеше багалап бетергесез булуын билгеләп, шиксез рәхмәтләрен белдерде. Чара барышында мәктәп укучылары концерт программасы тәкъдим итте.